Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген февральнең 1 җомгасында барчабызга да уңышлы эшкөннәр теләп, сезнең белән туры эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Урыс теленә тагын генә тәрҗемә ителми торган сүзебез бар безнең. Моң. Мелодияда түгел ул, напевта була алмый. Печаль яки грусть сүзләре дә туры килми моң тәрҗемәсенә. Безнең халыкта моңлы кеше, моңлы шагыйрь, моңлы табигать дигән төшенчәләр җитәрлек. Ә без бүген студиябызга моңлы җырчыны чакырдык. Фән Гафис улы Вәли Әхмәтов 1951 елның 18 гыйнварында Башкортстанның Шаран районы Хафиз авылында дөньяга килгән. Башта Уфа сәнгать училищесын, ә аннары Башкорт дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлеген тәмамлый. Фәридә Кудашева һәм Бәхти Гайсының концерт төркемендә 8 ел эшли. Аннары үзенең концерт төркемен оештырып, ил буенча гастрольләр башлап җибәрә. 1979 елдан Башкорт дәүләт филармониясе солисты. 1995-2005 елларда Чаллының Болгар бию театры җырчысы. Виртуоз тольянчы Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты. Хайырлы көн, Фән абый. Хайырлы көннәр. Шундай Ирактан, Шараннан кадәр Казанга иртә таңнан безнең тапшыруыбызга килүе өчен сезгә ихластан рәхмәтемне җиткән беренчедән. Сез менә шулай өйрәнгәнсездер инде күрәсең, артист кеше. Ничә яшегездә булуга карамастан. Мин чөнки кайчан гына карасаң да сез Фән абый Чаллыда, Фән абый тагын да Россия башка төбәгендә. Бу каннан киләме? Фән абый ничек? Артистлыкмы бу? Шулайдыр дип әйтергә кирәк инде. Теге яшь вакыттан ук шулай тәрбияләделәр инде. Алар артистлар тиеш дип әйер. Кая чакырсалар, шунда вакытында барырга кирәк. Ярты сәгать алдан син уже анда булырга тиеш дип. Рәхмәт, рәхмәт. Шулай җегетләр яшәгез алга таба да. Алла берсә. Күпләр үзләре турында сөйләгәндә, Фән абый, менә мин кичкенәдән җырлап үстем, җырчы булырга хыялландым, яки теге яки уен коралында уйнадым дип сөйләргә яраталар бит инде күбесеме. Ә менә сез алай түгел, миңа калса. Ничегрәк булды сезнең җырга, уенга киреп китүегез? Аны инде әйтергә яратам мин, кызларга гашык була башлагач, барса да башланды инде. Җырлау һәм гармунда уйнау. Аларның бит инде кызлар гармунчыларны яраталар. Алар санаулы кешеләр. Санаулы гына, күп түгел. Әлдә әле инде бөтенләй хәзер бөтенләй юк инде. Мин кичкенә авылда туып үстем, анда инде безнең 30лап йорты. Һәр өйдә икешәр гармунчылар булган өйләр булды инде. Бик күп гармунчылар. Хәзер менә концерт оештыра башласаң, районда читтән баянчы чакырабыз. Үзебездә әйбәт итеп уйнаучылар да юк. Чын мәгънәсендә. Шулай ул теге менә магнитофон килеп керү бит инде, интернетлар, тормышны бөтенләй үзгәрттеме? Бөтенләй үзгәртте инде бу теге телефоннар бит инде хәзер шунда гына карап бит инде. Фән абый, алайда менә ничек уйнарга өйрәнергәсең? Гармун турында сүз бар әле бу. Сезнең мин белүемчә бит әле кулыгыздагы кимчилегегез дә бар, әмма шуңа да карамастан сез виртуоз уйнарга өйрәнгәнсез гармунда. Уйнарга син қолың булмаган көенә тотынма дип минем һәр вакыт шәмемә тиеп бардылар инде. Шуңа мин сезгә мәйдан күрсәтәм әле дип. Үземне качып кына өйрәнә башладым инде. Менә шуннан әкрен генә теге җәй көне бит инде көтү кайтканын көтүп утыралар. Һәр кем чыгып капка төбенә инде сыерын кертергә, сарыкларын кертергә, шунда вакыт үткәреп. Кичкенә авылда бит инде, шунда 9да укыганда мин чит авылда укып үстем инде. Йөрдем 8 километр, җәй барып, җәй кайтадыр. Шунда интернетта торып, көннәрендә салкын вакытларда инде шунда гармун бар, класста бер-ике гармунчы җегетебез бар инде. Аларның уйнаганына карап торып инде йөрәктә дә булгандыр инде. Ана шуннан чыгып төнлә алар йоклагач кухняга кирип шул гармунны кычкыртып, шуннан әкрен генә өйрәнә башладым инде мин. Фән абый, шуннан да теге һәр авылның бит гармунчысы бар инде. Гармунчылары бар иде, безнең үскәндә дә бар иде. Хәзер кимеде дип әйтсәк тә. Ләкин һәр уйнап җырлаган кеше бит сәхнәгә менә алмый. Ансы да бар име. Чөнки без әнә хәзер YouTube'тан да яки анда башка социаль сетьләрдән да карыйбыз. Кеше уйнап җырлый, якын шикелле инде татарга мен уйнап җырлаган кеше якын була инде гармунда уйнаган име. Ләкин аны сәнгать дәрәҗәсенә җиткерер өчен бит нәрсәдер аннан башка тагын нәрсәләр кирәк әле. Инде сыйфатлар була тиеш. Менә аны мин әйтәм инде, ничек ди менә тавышың гармунга ятып тора диләр. Мен әйтәм, гармун үзе минем тамактан үзенә кирәк, тимберне тартып ала дим мин. Бер була име? Берләшә. Бер бөтен булып чыкса гына, ул халыкка да барып җитә, халыкта таңны бит инде күңелен берип бит инде әле сиңа көч биреп тә утыра алмана тамашачыга карап алганым бар.
яңгышмаса ярар, әйбәт җырлап чыкса ярар дип кеше бер утыралар. Ул төрле чак була инде. Теге менә шулай булганда гына, бер бүтән булганда гына инде сәхнәдә мотор әсәр туа, мотор җыр туа. Инде гармонның начар уйнап әйбәт җырлап булмый. Һәм киресенчә. Ансы да бар, ләкин халыкчан җырлау дигән сүз шундый жанр бар бит инде. Халыкчан җырлау дип әйтәләр инде. Бар, опера җырчысы бар инде, халыкчан. Менә халыкчан җырлау, халыкча җырлау дигән сүзме ул? Әллә ул халыкның җыр дәрәҗәсен сәхнәгә күтәрү дигән сүзме, профессиональ дәрәҗәгә җиткерү дигән сүзме? Ничек ул? Аны төрле аңлап була инде. Һәркем үзенчә дә аңлый инде. Шын мәгънәсендә халыкчан җырлау ул тавышында үзеңә генә хас, беркемнекенә дә ошамаган моң булырга тиеш. Ул инде хәзерге вакыт бит инде җырчылар күбәйде, аны инде инкубаторлар дип кенә йөртәбез инде без. Бөтенесен кайберсен танып табылмый тавышыннан. Кайсы җырчы җырладысың әле дип кайчагында без шуның арасында йөреп тә аңлап булмый. Инде элек бит әзи җырчылар. Илһам абый үзенә җырчы тавыш, беркемне дә андый тавыш юк. Фәридә Кудашева белән эшләдем, Бәхти абый белән, аларның бригадасында. Алар үзләре бит инде. Әлфия апа белән дә йөрдем мин. Габдулла Рахим Көрхин бик яратадырым, авылча, менә аның җырлары белән үстем инде мин. Безнең чорда бик менә ул беренче мәхәббәт, кайтыгыз торналар, зәңгәр күлмәк. Бөтенесен уйнап җырлап, өйрәнеп менә шуларның теге аның тавышы биек. Тенор тавышы, мин бит аңламыйм ул вакытта, минеке бас баритон. Алып булмай ул алган ноталар. Мен тәмин җырчы булам, мин дип кайгыра торган идем. Үзенә сөйләгәч әрәхәтләнеп көлде ул. Менә шулай авылча җырлау, халыкчан җырлау менә шушы олы буын җырчыларыбыздан күчкәндер инде. Һәрберсенең үзенә генә хас тавыш. Менә аны бит кабатлап табылмыйлар. Кабатларга тырышырга да кирәкми. Җырчы уның үз начармы, яхшымы үз тавышы белән барга тиеш. Шулай булганда гына ниндидер нәтиҗәләргә өлгәшеп була бит инде. Инде кемнедер кабатлай бу, шуңа ошатырга тымда Салават Фаткатыновка ошатып җырлаучылар бик күп бит инде. Хания Фәрхигә ошату җырлар. Ул бит барыбер ул була алмый. Аны уздырып булмый. Үзен ул аны бит үз тавышы. Менә синең бая әйткәнемчә шул үзенчә булырга тиеш бөтен әйберендә. Гына бит тагын бер ни менә халык җырлары бит инде сез башкарган халык җырларын әйтәм. Герман ки, Шахта, Рамай, Васфи Камил кәем, әмә. Шуннан соң Урам ки, Күн авылы ки күбалар. Ул халык җырлары әмә. Аларны теләсә кем җырлый алмый. Менә теләсә кем җырларга да мөмкин, ләкин без аларны нәкъ менә сезнең башкаруда истә калдырабыз. Моның хикмәте дә бармы? Шул тембр белән, ни белән кешенең күңеленә кереп кала. Кем беренче җырчының ишетә, шуныкы якын була бит. Менә начар гына итеп җырлаган җырчыларын беренче җырласа, теге син әйбәтрәк җырласаң да, тигенекен кабул итеп утыра. Ошатып тыңлап, шагыштырып утыра тамашачы. Беренче тыңлаган, аныкы әйбәтрәк күк тыйла. Син бузган күбрәк килеп тора. Беренче җырларга тырышырга кирәк, һәр җырда. Беренче генә анда гына түгел бу хикмәт. Мин белүемчә, сез бит ул халык җырларын үзегезнең эшкәртүегездә дә бирәсез. Һәм кийләрен, гармонга көйләү дигән бар. Һәм аның сүзләрендә миңа калса. Сүзләрендә дә үземчәрәк өстәп җибәргән җирләр бар. Менә герман җырына бер 20 куплет җыйдым мин. Шуны 7-сенә калдырдым инде. Кайберсенә үземнең дә өстәп инде теге. Олы кешеләр әйтеп, бер алда шул ук җырның бер сүзен үзенчә әйтә. Икенче шул ук куплет үзгәрә инде. Үзгәрә. Менә шулардан инде теге логичнырак булсын дип, менә шулай иттереп, теге зур гына шагыйрьләр белән дә сөйләшеп утырган бар. Алар да дөрес эшләгәнсең диләр инде. Шигырь чыгаручы бит инде бездән күбрәк белә улай берләр. Илдар абый Юзеев белән күп йөрдек инде без аның менә иҗат кешеләрен үткәреп Башкортстанда ярдәм итегә җегетләр дигән күбрәк әйтте дә ул безнең белән рәхәтләнеп йөрде инде. Ул да бит моңлы шагыйрьләребезнең моңлы шагыйрь дип әйтәләр аны даим. Иш өчен табар дигән сүздер ул бу чиракта. Менә шулда бик әйбәт кенә киңәшләр бирде инде ул. Менә мин шигырь язуына миңа барышлап бер 4-5 шигырь язды инде ул. Утырада хат язган күк яза, өтеренә хатлы язып бара. Мин күргән бар бүтән шагыйрьләрне монда куеп карый тигел әйтә. Тизәйме, сыза. Бу менә шок катмалы менә. И бүтән бер нәрсә дә үзгәртми. Башта да монда туарга тиеш бүтән әйберде. Аннан гына каләмгә, кыягызга күчәргә тиеш дип. Менә сез бер әңгәмәгездә баянга җырлый белмәгән җырчы, Коръән укый белмәгән мулла белән бер дип әйткәнсез инде. Бу афоризм шикелле бит инде. Үзеннән үзе чыгып китте ул. Менә муллалар Коръән укырга чакырасың бит инде. Алып килә китабын алып килә, шунда дәфтәрен алып килә, шуңа карап укый.
Шуның көбірек бит инде. Баянға жырлай білмәсә, ул теге тыналганына да сиздерә бит инде. Жырлай белмәгән җырчы сүзне дә дөрес әйтмәй. Ярып та бара алмастан мөмкин инде. Аналистан да чыгып китә. Менә шуннан әйтелгән. Ул теге кайбер мулла инде дөресрәк булсын дип мин шулай укыйм дип, үзләренә дә сорап биргәнем бар. Булай бит инде онытыла кайбер җирләре. Яшьтә бар бит инде дип аклана инде. Кайбер синне шатнатып олы булса да рәхәтләндереп алар белән любой темага сөйләшеп була. Менә аларның теге ние фикере бик көчле. Ул ниләрнең инде дин кешеләренең дип әйтәм инде. Фәнәви менә сезнең җыруыгызда мин тиктиран әйтмәдем бит. Сезне гастрольләрегезне карасак та элегрәк яшәрәк вакытта хәзердә менә әйттек, йөгереп килеп җиттегез. Ки гомумән моң милләтне ничек тәрбияли? Аның роле турында менә җиткерегез әле менә бүгенге тамашачыларга. Бәяның роле шул инде менә олы буын тамашачылар бигрәк тә җырның тәмен белеп, аның кадерен белеп тыңлыйлар. Инде хәзерге тамашачыга карыйм, bir җырласаң әзрәк теге сикереп җырлай торганрак мин җырламадым инде гомумән андыйны. Әле менә Әнвәр Нургалиев белән Казанда 4 концерт куйдык, Чаллыда 4 концерт. Аның җырлары шулар инде. Халык кычкыра, сызгыра бит инде. Шулай тиештер дип эшлиләр минданы или үзеннән теге шадай алмый утырып шулай килеп чыгам инде ул. Минем җырларны аңлый тыңлай алмыйлар, теге бирелеп тыңлыйлар инде. Шуна бер-ике җырын тыңлагач, озынрак теге бормалы моңлы җырлар җырларга яратам инде теге. Уже борылып сөйләшеп утыра башлыйлар. Аларга уже кирәкми бу. Икенче киленмәгәннәр ул дәрәҗәгә кирәк. Уже ул Әнвәргә килгән тамашачы ул. Миңа түгел. Мин бит кунак булып кына барамын. Менә. Тәрбия дигән әйбер бар, шул җырлан тәрбияләү дигән әйбер бар димәк. Элекке тамашачыларны сагынам инде мин. Минем үзем белән бергә картайганнар бит инде алар безне тыңлап, алар кадерен дә беләләр, матур сүзләрен дә әйтә беләләр. Только сызгыралар акыралар бит аяк дибеләр. Үзегез көтү каршылаганда шикелле. Көтү куган чаклар искә төшә бит иптәшләр нишлисез дип әйткәнем бар инде. Ипләп кенә тыңлагыз инде дип. Ул чыгып көләләр инде. Фәнәви менә җиңеләю бара инде ул җитәсең инде. Бөтен җәмгыятьтә бара, җиңеләеп барабыз диме? Менә шушы җиңеләюне ничек туктатырга була? Сез бит яшен яшәгән кеше, тормыш иткән кеше буларак, тәҗрибәле кеше буларак дип әйтәм инде. Истә утырган абзыйлар шуларны эшләсеннәр иде. Менә ул теләсәкем дип әйтим инде, урамнан керә дә җырчы булып сәхнәдә йөри башлый бит инде. Бер-ике җыр була инде шунда. Кәсепкә әйләнеп, Кәсеп, менә шундыйларын туктатсыннар, бер ни кирәк теге. Канун дип әйтергә кирәк. Менә шушыннан атлап чыкмаска дигән. Элек менә бая сөйләп булган бит инде сөйләшеп торганда. Мәскәүдән тарификация киләдер. Андыйларны чыгарып җибәрәләр иде, случайный кешеләрсез дип. Илек бар идеме? Илек бар иде. Хәзер уна юк бит шулай бер. Менә җырны бирә, шушы безгә әйтәләр, шушы җырны җырлый алсаң гына син сәхнәгә менәсең. Укыган чагында озын мин Башкортстанда Уфада укыдым. Озын башкорт җыры һәрбер нидә теге семестрда җырлыйбыз. Озын башкорт җыры. Шуны җырлый алсаң син җырчы. Дальше укытмыйлар, әгәр җырлый алмасаң, алып бара алмасаң. Тынны да алырга кирәк, шул вакытында бормасында барырга, тынында барып җитсен, фикерен әйтеп бетерүгә. Хәзергеләр бит инде ижик сайын тыналып, сикерә, ул теге кем бик сикерә, шул әйбәт җырчы бит. Иң сикергән иң әйбәт җырчы инде хәзер. Теге җырлап нинде түгел. Сикерүдә. Фәнәви менә моң дигәндә без Талиянны күз алдына китерәбез бит инде. Талиян дигәндә моңны име, алар бик нык бәйләнгән берсе. Менә бу Талиян культурасын, гармон культурасын ничек кертергә? Менә безнең сүзегезне әзрәк сезгә ярдәм итү өчен безнең Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов махсус Башкортстаннан, сезнең Башкортстаннан Харисов дигән Айрат Хафиз Харисовны чакыртып, сезгә хәбәрдар инде. Телләр ясаучы, гармоннар ясаучы, 100 гармон ясап район культура йортларына бүләк иттергә булдылар. Шундый хәл булды. Татарстанның 100 еллыгынадыр инде. 100 еллыгына 100 гармон әйе. Тагын менә нишләп була? Кешене менә ярап әйтмәс өчен. Чөнки без бүген әйтәбез инде, хат язырга кирәк икән, баксаң күрсәң SMS белән генә түгел, менә кеше утырып хат язырга кирәк икән, күңеленең ачыр өчен. Туганына, әтисенә, әнисенә менә гармон культурасын, Талиян культурасын кайтару өчен. Аны инде махсус мәктәпләрдә укытып булмый инде, ул теге ислукка гына өйрәнеп уйный торган инструмент мен үзем шулай өйрәндем. Инде бездә менә Башкортстанда Курайны инде мин аны күп җирдә әйткән бар, 5 кенә тишеге бар инде, шуның 4 ел укыталар, училище искусствода, аннан инде 5 ел институтта укылар, шул һаман шул 5 тишек керә инде ул. Аның союзы да бар, аның президенты да бар. Культка әйләнде ул инде. Бездә бит юк бит менә шул Талиянга да шул гармоннарга бер шундый оешма булса, менә шуннан бәлки теге кеше балалар нитеп инде тартылып
ойнап жырлауға мен енді неше жылға 14, 16, 18 өзім өнем жырлы менің есімдегі конкурс соңғысы мына Қазанда болды 18-ші жылына ол енді всероссийский деп айттылар енді аны енді конгресстар ұйыштырды енді бүтін дүние конгрессін машыл Васил Гаязовичлар енді алар бек ниттелер келіп енді Марс Арихватович Тухаевлар алар енді көтеріп алдылар мына кеңірек жейілдерге бетелі милләтлері біз ойнап жырлау енді бұл өз тауышың білән халыққа өз маңыңны беру теге қояндар отқанына түгіл өзіңнікін генә мына хас тауыш белән генә. Авыл баласының авылга кайтуының сәбәбе нәрсә? Рәхәт типме, җир сөйме ул кыскачарак кына әйтеп әйткәндә. Авылдан китүне әйтәсезме сез? Кайтуыгызны яңадан. Кайту китүне аңлашыла әлбәттә. Үземнән мин шәһәрдә теге авылда туып үселгән инде, хатанда авыл кызы бит инде. Шәһәрдә моны Шаллада яшәп алдым 10 ел. Оларак бу моны әбиләр, бабайларның теге мусор яшьлегеннән ипиләрнеләр изләп ситкаларына салып алып киреп киткәнен күргә туры килеп келәт. Мәйтәм без шушы көнгә калабыз, хатын кайтайык, җир туйдырыр әле. Әнкәйдә чакырды инде улыгай барам улым, бергәрәк яшәйгә әле. Бер үзем авыр кар көрәргә тигеләй булай инде. Шуннан кайтылды инде. Инде үкенмибез, сөенәбез генә, әлдә кайтып калганбыз вакытында дип. Рәхмәт, амин шулай сөенеп яшәргә язсын. Сез барында сезнең менә сез үзегездә символга әйләндегез. Татарның моңлы, җырлы, гармонлы, җырлы сәнгатенең символы. Озын шулай яшәргә язсын. Амин, рәхмәт. Чакыруыгызга. Исәнлеккә күрешергә язсын сезнең белән алга таба. Телевизор караучыларга мен халкыбызның каннан килә торган моңа дигән асыл сыйфаты бер кайчан да җыелмасын иде дигән теләктә калам. Исәнлектә күрешик. Қолдатар янгарым, көңіл толы жарымын, матур яшілік сүйі жырында. Ойнап тұрса тариян, ұжмақпаны дүниян, қатар мұны тариян гарымында. Ойнап тұрса тариян, ұжмақпаны дүниян, қатар мұны тариян гарымында. Гүрлеп тұрсын ауыл, көтерілсін дауыл, қызлар тани бізінің тауышны. Киләчәкне көтіп, үткәнге үттіртіп, яндырайып сары сағышны. Киләчәкне көтіп, үткәнге үттіртіп, яндырайып сары сағышны. Ағайынлар сулар, бигрәк матур қызлар, қартаймайып қиын булса да, язып қойдық ташқа, мәхәббәттен башқа, хәзинә юк бізге дөньяда. Язып қойдық ташқа, талияннан башқа, хәзинә юк бізге